Алыгыз, алыгыз әле календарь! Кадерле Илсия, февральнең 15-ндә дә әйбәт кешеләр туган. Залда 17 рәт 26 урында Флорида апа һәм күршенең аның күршенең туган көне дигән. Аны да котлап үтегез инде. Гульнара Эльмира исеменнән рәхмәт. Сине тагын көтәбез Уфада дигән. Әлбәттә, котлыйбыз. Котлыйбыз, җәмәгать. Әй, рәхәт булсын да, бәхетле дә булыгыз әле соң. Әйтми генә утыра идем. Бүген минем сеңелем Б, э, Рим, Римзамы? Фим, Фимзаның да туган көне, аны да котлагыз ди. А, конечно, котлыйбыз, конечно. Ә бездә болай диләр. Гәрләнәм, Гатифәкәем, ирем колхоз председателе булганга, дип әйтәләр дигән. Сәлам белән Фәйрүзә дигән. Сездә дә әллә нәрсәләр бар. Сезгә зур-зур уңышлар, хыялларыгыз тормышка ашсын иде, киләчәк тормыш юлларыгызда парлап үтәргә язсын дигән. Амин, әйдә амин әйтик әле бөтенебез дә. Ачы тауны Путинны булмый инде булмагачны җырламасаң бүтән концертыңа килмим дигән. Акыллы каем Илсия, үзең шундый миниатюрный гына, бәләкәй генә, кайсы җиреңнән чыгасың шул кадәрле тавышларыңа дигән, күзләр тимәсен, пу-пу дигән. Әле сез мине чынлыкта күргәнегез юк, җәмәгать. Әйдә болай. Мин алай теге күрсәтергә яратмыйм, конечно. Просто бүген рәхәт булганга гына, ладно, хәзер. Күрсәттем инде. Күрсәтмәгән нәрсәм калмады бүген. Нинди җырлар иде әле? Путин! Вообще сүзләрен белмим. Путинның туган көне көнне бардык без солянка белән Мәскәүгә. И что-то йокымсырап киткәнбез, бара да туктый автобус, бара да туктый. Мин әйтәм, нәрсә соң бу? Шеф кертмиләр, ди, шофер әйтә. Юлларны япканнар, ди. О чем әйтәм, нәрсә? Белмим, ди, бүген Путинның туган көне, может, шуның өчендер, ди. Мин әйтәм, бер Алланың кошка тәкәсе булды инде чистый, ә. Мәскәүне бикләп куеп бәйрәм итмәсәгез соң. Мин берәр көнне берәр дистә күкәй пешереп, термоска чәй ясап китәм Путин янына, җәмәгать, әйткән иде диерсез. Менә приемныена кереп утырам, пока минем белән сөйләшмисең, кайтып китмим, ди. Сөйләшсен, мин дә аның кешесе бит, әйме? Апкайтасы килә, менә бу беләсезме, президентлар йөртә торган объектларда түгел, ә менә мин әйткән җиргә кайтсын, чтобы. Мин э, белмим теге сезнең гөнаһыгызга керешә алмыйм. Ләкин мин әйтә алам төгәл. Асфальт кермәгән, су кермәгән, газ кермәгән авыллар бүгенге көндә байтак. Сездә дә, бездә дә. Мәктәп юк, садик юк, кибет юк. Нефть өстендә утырабыз 21 гасырда. Шак Просто әллә нәрсәләр әйтәсе килә белсәгез. Тутырып торып әйтәсе килә. Апкайтырга, апкайтырга нормальный халык белән күрештерергә бер менә гап-гади авыл халкы алдына. Мунчага апкырып, ләүкәгә яткырып, авызыннан күбек килгәнче чабындырырга баштан себерке белән. Чтобы бөтен политикасын куып чыгарып. Сездә себерке диләрме? А то берсендә мин беләсезме, Октябрьскийда, по-моему, Башкортстанда. Мин әйтәм, әни белән себерке бәйләп утырабыз дип сөйли башлаган идем. Бер абзый торды да миңа кычкыра. Син нәрсә ди? Монда ди сәхнәдән сөйләп торасың, себерке бит ул гулять итә торган хатын була ди, миңа әйтә. А то мин белмим. Бездә тегесе дә себерке, бусы да себерке. Бездә вообще кругом себерке. Миллек диләрме себерке? Миллек диләр. Аңладыгыз инде, чабындырырга баштан, рәхәтләндереп. Безнең беләсезме, э, аннан соң сорыйсы килә, нигә, нигә тотындың безнең татар теленә дип. Безнең әти вообще урысча сөйләшә белми. Ну нишләптер салып кайтканда гел урысча сөйләшә. Ул шулай круто дип уйлагандыр инде. Үзе шундый бер гөнаһсыз гына бер нәрсә инде белсәгез, ә бит, эй, кайтае, хуҗа бит что син. Кайта и тотынае. Сказал, больше не сказал. Зачему ты так делаешь, ә? Менә шулай сорыйсы килә менә Путинга. Зачему ты так делаешь, әйт әле. Кем ул Габдулла Тукай сорыйсы килә? Кем ул Илсия Бәдретдинова? Белсен мин дә аның кешесе бит. Просто ачу килгәннән генә әйтәм инде. Ә безнең безнең әби әйтә, «Е, шул теге усал әби, кызым, юк, ир-ат кеше белән алай булмый. Бик каты ачуыңны китерсә, артыннан килеп каны чыкканчы өзеп тешләп ал баштан, аннары соң сразу суырып үбеп ал, онытсын зараза, дия. Аннары шадра сөлгеләргә өтереп апкайтырыем мунчадан. Әйт, бәләкәй, сиңа да җиңел түгел бит инде, дия, дия. А, мәтрүшкәле чәй эчергәйме? Сөт өсте белән. И теге икра ашап бозылып беткән ашказанын чистартыр өчен ит ашатырга, нормальный авыл ите, менә хәзер суйган. Эмалированный кәстрүлдә баштан дүрт сәгать кайнатасың, бот сөяген штабы, и җилеген кашыкка кагып, шакылдатып, эре тоз белән. Яшел суган белән и ипи кибән башын сындырып алып. Ат это тормыш ичмасам. Аннары токмачлы аш, шулпалы, ачыган катык белән, ә? Только теге кунаклар килгәндә кисә торган вак-вак токмач түгел, кәнфитләнеп. Шуа да төшеп китә, әллә токмачы бар, әллә юк шуның. Безнең әни өйдә пешергәндә, между прочим, җәймәне дүрткә генә кисеп сала. Ат, ат, токмач, ичмасам. Бер тәрлинкә, бер токмач. Манчып торып куясың. Умыртка баганасыннан тирләр агып төшә, майларын агызып. Аннары ястыкка бәреп салып. Таңга хәтлек Трампны сүгеп икәүләшеп. Әйе, әйдә күңеле булсын урысның, жалко что ли. Беләсезме, бик э, дәрәҗәле кеше әйтте, татар хатыны белән яши ди. Әз генә күңелгә җылы йөгерде әле. Ярар инде мин әйтәм. Ярар, мин әйтәм, инде бәбәйләре дә бар дип ишеттем. Гайбәттерме инде, белмим, аптыраган. Но шатландым. Ярар, мин әйтәм, ай, акыллы катын эләккән, теге астан гына җайлап ята үзенекен. Әб... Әби әйтә, җитшне куркытма, шыпырт кына тор, дия. Шыпырт кына торыйк, җәмәгать. Бик яхшы, бик кулай җитәкче әле, Аллага шөкер, нормально. Баштан официально кулга килеп эләксен әле, әйме, кияү булып. Аннары бер почмакка кысып булса да договоримся калганын, кияү.